Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 16 майы, җомга. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3A һәм Тюрксат 4A иярченнәре белән 3w.trt.dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң нигә чөнки программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Истанбул, Русия һәм Украина арасында сугышны туктату өчен алып барылучы яңа тынычлык сөйләшүләре белән тагын бер тапкыр югары дипломатия мәйданына әверелде. Бүген шәһәрдә Русия, Украина, АКШ һәм Төркия вәкилләре катнашында күпсанлы очрашулар уза. Бер бүлмәдә АКШ, Украина һәм Төркия арасында, икенчесендә Русия, Украина һәм Төркия арасында 3 яклы сөйләшүләр планлаштырылса да, барлык яклар да кергән 4 яклы очрашу булачакмы, юкмы, әлегә билгесез. Төркия арадашчылыгында үткәрелгән бу очрашулар сугышучы яклар арасында 2022 ел башыннан бирле беренче турыдан-туры сөйләшүләр булып тора. Украина лидеры Володимир Зеленский пәнҗешәмбе иртәсендә Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган белән очрашу өчен Анкарага килде һәм шуннан соң Киевның сөйләшүләрдә катнашуына бәйле карар кабул итте. Ул Русия делегациясе составын ошатмаса да, Украина делегациясенең катнашачагын раслады. Ул төркемне саклану министры Умаров җитәкчелегендә Истанбулга җибәрү турында карар кабул итүен җиткерде. Русия делегациясенең дәрәҗәсе түбән булуга карамастан, АКШ илбашы Дональд Трампка, Төркия делегациясенең югары дәрәҗәсенә һәм илбашы Эрдоганның тырышлыкларына хөрмәт белән һәм иң кимендә киеренкелекне киметү һәм сугышны туктатуга таба беренче адымнар ясау ниятеннән безнең делегацияне Истанбулга җибәрергә карар кылдым, диде Зеленский. Русия делегациясының илбашы урынбасары Мединский җитәкли. Ул үз төркеменә сөйләшүләр алып бару өчен тулы вакалат бирелүен әйтте һәм бу яңа тур сөйләшүләрне 2022 елда Истанбулда башланган процессның дәвамы дип санавын белдерде. Илбашы Эрдоган Зеленский белән очрашудан соң ясаган белдерүендә Төркиянең диалогны җайга салуга омтылуын раслады һәм Анкараның Русия белән Украина җитәкчеләре әзер булган вакытта сөйләшүләр үткәрә алачагын әйтте. Ул бу вакытны тынычлык өчен тарихи форсат дип атады һәм кан куюны туктату өчен уртак тел табу зарурлыгын ассызыклады. Шул ук вакытта АКШ илбашы Трамп якын көнчыгыш сәфәренең соңгы тукталышы Абу-Дабида чыгыш ясап, җомга көнне Вашингтонга кире кайтачагын әйтте, ләкин Истанбулга көтелмәгән визит ясау мөмкинлеген ачык калдырды. Пәнҗешәмбе иртәсеннән бирле Израильнең Газадагы һава һөҗүмнәрендә кимендә 136 фәләстинленең гомере өзелде, күпчелеге балалар. Төбәктәге коткару төркемнәре Израильнең аерып тормыйча һөҗүм итүен һәм болай да блокада астында булган һәм кытлыкта яшәүче халыкны максат итеп алуын белдерә. Һөҗүмнәрдән соң бары тик хәрабәләр генә кала. Газаның урта өлешендәге Дәйр-әл-Балахтан килгән кадрларда биналарның бетон өемнәренә әверелү һәм мәхәлләләрнең тулысынча җир белән тигезләнү күренә. Америка Кушма Штатлары тыныч һәм тотрыклы Сүриянең төбәкне үзгәртә алуын белдерде. Пәнҗешәмбе көнне Төркиядәге Анталия шәһәрендә чыгыш ясаган АКШ дәүләт сәркатибе Марко Рубио Сүриянең илбашы Әхмәт әл-Шар җитәкчелегендәге яңа идарәсенең уңышка ирешү очрагында моның тарихи борылыш ноктасы булачагын сөйли. Бу белдерүләр илбашы Трампның Риядта әл-Шара белән сөйләшүләреннән соң бары бер көн узгач ясалды. Әлеге очрашу декабрь аенда Бәшәр Әсәд режимының бәреп төшерелүеннән бирле ике ил арасында уздырылган иң югары дәрәҗәле җыелыш булды. Birleşken Arap Emirlikleri киләсе 10 ел эчендә Америка Кушма Штатларына 1,4 триллион доллар күләмендә искиткеч зур инвестиция ясарга планлаштыруын белдерде. Дәүләт башлыгы Мөхәммәд бин Заид әл-Нахьян бу ачыклауны АКШ илбашы Дональд Трамп белән бергә Абу-Дабида ясады. Әл-Нахьян инвестицияләрнең технология, ясалма акыл һәм энергетика шикелле алдынгы тармакларга юнәлтеләчәген әйтте. Birleşken Arap Emirlikleri лидеры моннан тыш ике илдәге
шәхси şirketler arasında хәзерге вакытта дәвам итүче зур хезмәттәшлекләрне ассызыклап, мөнәсәбәтләрнең Трампның вазифа башкаруы вакытында үсүен белдерде. Türkiye avazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Türkiye elbaşı Recep Tayyip Erdoğan тыгыз дипломатиясын дәвам итә. Ул Авропа лидерлары белән очрашу өчен Албаниягә юл тота. Башкала Тиранада Авропа сәяси җәмгыятенең 6-нчы саммиты узачак. Анда 47 илнең лидерларыннан тыш Авропа шурасы, комиссиясе һәм парламенты рәисләре дә катнашачак. Эрдоганның очрашуларда Истанбулдагы Русия-Украина сөйләшүләре һәм башка региональ һәм глобаль мәсьәләләрне күтәрүе көтелә. Hindistan һәм Пакистан арасында утны туктату 18 майга кадәр озайтылды. Ике ил дә шик буендагы киеренкелекне киметү максатыннан ышаныч арттыручы чараларның дәвам итүендә килеште. Hindistan 22 апрельдә Җамму-Кашмир төбәгендә 26 кешенең үлеменә китергән террорчы һөҗүменә җавап итеп, 6 майда Пакистан җирләренә һәм Азат Кашмир төбәгенә ракеталар җибәрде. Шуннан соң яклар арасында бәрелешләр башланды. Бары 2024 елда гына да кораллы бәрелешләр булган җирлекләрдә 56 мең кешенең юкка чыгуы ачыкланды. БМО гомум катибы урынбасары Халид Хиари Иминлек шурасында әлеге мәсьәләгә багышланган утырышта Халыкара Кызыл Хач комитеты хисабындагы мәгълүматларны уртаклашты. Ул 2019 елдан бирле кайнар нокталарда югалган дип хәбәр ителгән кешеләр санының артуын һәм узган ел гына да 56 мең яңа очрак теркәлүен җиткерде. Халид Хиари 2023 елның октябреннән бирле Израиль тарафыннан кулга алынган һәм күбесенең язмышы турында берни билгеле булмаган меңнәрчә фәләстинлеләр нисбәтеннән дә җитди борчылу белдерде. Газадагы 1 миллионнан артык балага ачлык аркасында үлем куркынычы яный. Мәгълүматларга караганда, кешеләрнең 93% куркыныч дәрәҗәдә азык-төлеккә мохтаҗ яки тагын да начаррак хәлдә. Дөнья Газада яшәүче 4 балалы 25 яшьлек ана бәрелешләр вакытлыча туктап торганда Save the Children балаларны коткарыгыз оешмасының сәламәтлек саклау клиникасында балаларын җитәрсез туклану сәбәпле дәвалавын белдереп булай ди. Без ачлыкның нәрсә икәнен беләбез, үлемнең мен тотып карадык. Балаларыбыз бары үлем чиратын көтә. Save the Children оешмасы әйтүенчә, Израиль хакимиятләренең ярдәм һәм товарлар кертүне тулысынча туктатуы гаиләләрне исән калу өчен акылга сыймаслык чараларга барырга мәҗбүр итә. Бу камауны туктату һәм Газзага азык-төлек белән дарулар кертүне тәэмин итү өчен ашыгыч чаралар күрелмәсә, 1 миллион бала ачлык, авыру һәм нәтиҗәдә үлем куркынычы астында калачак дип белдерә оешма. Израиль көчләре Фәләстиннең тыныч халкын мәҗбүри күчерү һәм азык-төлек, су, медицина ярдәме кебек төп ихтыяҗларны кертүне киртәләү шикелле тактикалар куллана. Бу гамәлләр элеккеге Израиль генералы Гиора Эйланд тәкъдим иткән генераллар планы дип аталучы стратегиянең бер өлеше булып тора. План Газзаның төньягында яшәүче тыныч халыкны күчерүне, калганнарны исә сугышчы дип билгеләүне, шулай итеп аларга каршы хәрби гамәлләрне канунлаштыруны тәкъдим итә. Кеше хокуклары оешмалары бу чараларның геноцид гамәлләренә тиң булуы турында җитди борчылу белдерә. Уругвай бүген элеккеге дәүләт башлыгы Хосе Мухика белән хушлашты. Аны соңгы юлга озатырга якынча 100 мең кеше килгән иде. Халык яман шиштән үлгән элеккеге лидерның табуты яныннан узар өчен чиратка баса. Мухика гомеренең соңгы юлларын башкала Монтевидео читендәге фермер хуҗалыгы өендә уздыра. Аңа 1 ел элек үңәч яман шише диагнозы куела, хасталык аннары бавырына да җәелә. Хосе Мухика 2010-2015 елларда Уругвай дәүләт башлыгы иде. Ул тыйнак тормыш рәвешен өстен күрү өчен дөньяның иң фәкыйрь лидеры исемен алды. Мухика хезмәт хакының зур өлешен хәйрия оешмаларына бирә. Хушлашкан вакытта Пауло Мартинес аның хакында безгә аз белән канәгать булырга өйрәтте ул диде. Бу соңгы хәбәрләр иде. Исемегез сезнең турында нәрсә сөйли? Шәхесегезне формалаштырамы, өстенлекләрегезгә йогынты ясыймы, әллә бары ярлык кынамы?
Исемнәрнең мәгънәсе һәм нәтиҗәсе бар. Эш форсатлары, тормыштагы карарлар һәм хәтта мөнәсәбәтләргә тәэсир итә ала. Тикшеренүләр исемнәрнең дөньяның безне ничек күрүендә һәм шул ук вакытта үзебезне ничек күрүебездә әһәмиятле роль уйнавын күрсәтә. Мин Эльмира Тайран һәм сез ТРТ Татарча подкастларын тыңлыйсыз. Без биредә ТРТ глобаль мәкаләләрен укыйбыз. Бу бүлемдә 2024 елның 17 октябрендә басылып чыккан "Исемегез тормыштагы өстенлекләрегезнең көзгесе. Моны исбатлаучы дәлилләр бар" мәкаләсен җиткерәбез. Исемнәр шәхесебезнең төп өлешләреннән берсе һәм мәдәниятебезне, этник тамырларыбызны һәм хәтта социаль-икътисади үткәнебезне чагылдыра. Ата-аналар гадәттә яңа туган бәбәйләренә исем эзләгәндә авырсына. Моны иҗадилык тесты, индивидуальлек һәм шәхес үзенчәлекләреңне балаларың аша күрсәтү яисә якын кешенең хатирәсен саклау юлы итеп тә уйларга мөмкин. Тик күпләр бу сайлауның баланың киләчәген формалаштыра алуын белми. Эмили һәм Грег Лакиша һәм Жамалга караганда тагын да җиңелрәк эшкә алынамы дип аталучы бер эшчәнлек исемнәрнең эш форсатларына ничек тәэсир итүен тикшерде һәм кызганычка рухчылык нигезендә бу шулай булып чыкты. Тикшерүчеләр Марианна Бертран һәм Сенхил Мулланайтхан Чикаго белән Бостондагы эш бирүчеләргә меңнәрчә ялган резюме җибәреп эксперимент уздырды. Нәтиҗәдә ак тәнләргә хас исемнәргә Африка белән бәйле булганнарына караганда 50%-ка күбрәк җавап килде. Бу эксперимент ачы хакыйкатьне ачып сала. Бары исем генә дә эш базарында киртәләр тудыра ала. Моннан тыш ул ак тәнләргә хас исемгә ия булуның 8 еллык эш тәҗрибәсенә тәңгәл булуын күрсәтә. Тик бу бары мәшгульлек белән генә шикләнми, социаль бәйләнешләр һәм мөнәсәбәтләребезгә дә йогынты ясый. Белгечләр әйтүенчә, исемнәр безнең шәхесебезне кабул итүебезне формалаштыра. Таныш булмаган исемнәр читләшү хисе тудырырга мөмкин. Тискәре стереотиплар белән бәйле булганнары беренче тәэсирләргә һәм социаль бәйләнешләргә йогынты ясый ала. Номинатив детерминизм төшенчәсе кешеләрнең исемнәренә туры килүче һөнәрләргә тартылуларын алга сөрә. Психоанализга нигез салган Зигмунд Фрейдның фамилиясе күңелле халыклы кеше мәгънәсенә ия. Бу кеше хисләрен анализлаучы берәү өчен бик туры килә. Тик номинатив детерминизм белән барысы да килешми. Психолог Ури Симонсон монда чынлыкта яшерен эгоизмның эшкә җигелүен сөйли. Ягъни без үзебезгә охшаш нәрсәләргә аңсыз рәвештә тартылабыз. Ул кешеләрнең үз исемнәренә охшаш партнерларны, шәһәрләрне һәм хәтта һөнәрләрне сайларга омтылуын алга сөрә. Әйтик, эшчәнлектән күренгәнчә, кешеләрнең үз исемнәрендәге хәрефләр керүче шәһәрләргә күченү мөмкинлеге шактый югары. Мәсәлән, Денис исемле кешенең Денверга яисә Лаураның Лос-Анджелеска барып урнашуы шикелле. Моннан тыш кешеләр фамилияләре охшаш бере белән өйләнешергә һәвәсле. 2011 елда Германиядә уздырылган бер тикшеренү модадан чыккан исемнәргә ия булуның очрашу турында килешү мөмкинлеген киметүен ачыклады. Модалы исемнәргә ия кешеләрнең сайлану мөмкинлеге тагын да югары. Бу исә үз-үзеңә ышаныч һәм хөрмәткә тәэсир итә. Тагын бер тикшеренү күрсәткәнчә, Синди яисә Шанталь шикелле тискәре кабул ителүче исемле кешеләрнең Мария яисә София шикелле тагын да уңай хис тудыручы исемле кешеләр белән чагыштырганда башкалардан ярдәм алуга ирешү мөмкинлеге түбән. Күбебез кушылган исемнәребез белән яшәргә мәҗбүр, тик яшь әтиәниләр берәүнең шәхесен тәүге көненнән формалаштыру көченә ия. Ә сез социаль яктан кабул ителүне арттыручы популяр исем сайлар идегезме? Юкса иҗадилек һәм индивидуальлекне күрсәтүче сирәк һәм охшашы булмаганнымы? Кайбер белгечләр уртадагы юлны киңәш итә. Иҗтимагый бәйләнешләр өчен танылган исем һәм шәхси куллану өчен махсус тәхәллүс. Ни генә булмасын, бер нәрсә ачык. Исемнәребез без уйлаганнан тагын да зуррак көчкә ия. Бу бүлекнең ахырына якынлаштык. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Подкаст ТРТ глобаль мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Нигә? Чөнки
Мақтаран Томшар, Тоқшы тізіміміздің бүгінгі чаралышында коллектив кіші оқылынан туған һәм бүгін әлі де глобаль көлемде қолданылған бір символ турында сөз алып барачақпыз. Бүгінгі күнде көбісінше қорқу һәм жиренду уяндырған йыланның шифа шурасы булган медицина белеменең символына ничек итеп әйләнүе турында сүз алып барабыз. Кешелеккә караган табылдыклар беленгән беренче кеше җәмгыятьләренә бирле хайван фигураларының тормышыбызда булуын билгеле итә. 45 мең ел әввәлгесенә караган табылган беренче рәсемнәрдән бирле хайваннар кеше мәдәниятенең бәлки дә төп нигезен тәшкил итә. Ачышы белән урнашкан тарих аңлаешын тармар иткән моннан 12 мең ел элек салынган Göbekli Tepe'дән беленгән бөтен мифологиялар хайваннар һәм табигать яшәешен уртаклашу һәм дә символик чагылышы өчен адәм баласы мөрәҗәгать иткән иң төп чыганак булып тора. Мифологияларның табигать вакыйгалары белән бирәктә йырткыч һәм агылу хайваннар биргән куркуның кешенең шексез хыял көче белән берләшүеннән барлыкка килүен әйтсәк, ялгыш булмас мөгаен. Сәбәбе беленмәгән вакыйгаларның ачып салынуында гадәттән тыш көчләргә мөрәҗәгать итү бүгенге көндә дә хәтта кешелек адашып йөргән юллардан берсе. Бу көчләрнең белдерелүендә исә борынгы чорлардан бирле хайваннарның кулланылуын беләбез. Мифологик характерлар һәм символлар бүгенге көндә иң ачык шәкелдә планета исемнәрендә күренсә дә, нигездә көндәлек тормышыбызда тагын да күбрәк очратылган бер фигура бар. Ул да булса бөтен хастаханәләрдә күренгән йыланны тыйып медицина символы. Бүгенге көндә Лувр музейында сакланучы Шумер патшасы беренче Гудеяның таш рельефында урын алган эчемлек шәркәсе өстендәге бер-берсенә уралып сурәтләнгән ике йыланның сәламәтлек тәңресе Нингирсиданы символлаштыру уйланды. Борынгы грек һәм Рим мифологиясында да йылан медицина тип тәңресе дип кабул ителгән Асклепийның билгесе. Хасталарга шифа бирүче Асклепий йылан белән уралган таягы белән тасвирланган. Моннан тыш борынгы Месопотамия һәм Мисыр мәдәниятләрендә йыланнар савык туру һәм шифа белән бәйләнешле илаһи символлар буларак күрсәтелә. Йыланның тиресен яңарту үзенчәлеге дә хасталыктан кутылып яңаруны чагылдыручы метафора буларак бик борынгы текстларда уза. Йыланның алдан әйтеп булмый торган хәрәкәтләре һәм үлемгә китерүче агу тудырган куркуның аңа хөрмәт күрсәтелгән. Хәтта үзеннән шифа көтелгән дәрәҗәгә күтәрүен уйлау ялгыш булмас мөгаен. Борынгы кешеләрнең шушы тотышы бүгенге көндә төрле рәвешләрдә тормышыбызда бар. Йылан агуы бүген дару индустриясе файдаланган химик матда. Язмабызны төгәлләп фармакология сүзенең нигезендәге фармаконның борынгы грекчәдә һәм агу һәм дә дару мәгънәсендә булуын искәртеп үзек. 1959 елда бөтен дөнья медицина җәмгыяте дә таякка уралган ике йыланны күренешен медицина символы буларак кабул итә. Нигә? Чөнки
Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.